2017 елда шәһәр районыбызда 561 җинаять теркәлгән. 2016 ел белән чагыштырганда бу сан 2.7%-ка күбрәк. Кеше үтерү, сәламәтлеккә зыян салу, кешеләү, талау кебек җинаятьләрне ачу буенча күрсәткеч 100%-ны тәшкил итә. 2017 елның 12 аенда шәһәребездә 55 масса күләм чаралары һәм бер митинг уздырылды. Аларда 24 меңнән артык кеше катнашты. Полиция бүлегенең шәхси составы әлеге чаралар барышында җәмәгать тәртибе сагында торды. Шәһәребез җитәкчелеге һәм хокук сагында торучыларның халык белән очрашулары традициягә керде. Хезмәт коллективлары йорт буенча өлкәннәр белән турыдан-туры корган әңгәмәләр күп кенә проблемаларны урында хәл итү мөмкинлеген бирә. Батырлык атналыгы, полицейский Степа абый, наркотикларсыз тормыш, Россия балалары, яшь үсмер дип исемләнгән күпсанлы профилактик акциялар Россиянең үсеп килүче буынын сау-сәламәт итеп тәрбияләргә ярдәм итә. Кисәтү операцияләре йогындысы белән балалар арасындагы җинаятьчелек 18.8%-ка кимегән. 2017 ел дәвамында балык булмаганнар белән эшләү бүлеге хезмәткәрләре 109 лекция һәм әңгәмәләр уздырганнар. Масса күләм мәгълүмат чараларында 14 чыгыш ясалган. Балык булмаганнарга спиртлы эчемлекләр сатуны булдырмау, күзәтүсез калган яшь үсмерләрне ачыклау буенча даими төнге рейдлар оештырыла. Тәрбиягә авыр бирелүче яшь үсмерләр өчен Алабугадагы Суворов училищесына ачык ишекләр көне узды. Мондый чаралар җинаятьчелекне кимету яки булдырмау максаты белән оештырыла. 2017 елның ноябрь аенда энергетик мәдәният сарайында Совет милициясының 100 еллыгына багышланган концерт узды. Анда ветераннар һәм гамәлдәге эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре чакырылды. Җәйнең беренче аенда Зәй полициясына икеләтә эшләргә туры килде. Бу чорда 34 хезмәткәребез Казан шәһәрендә узган Конфедерация кубогында җәмәгать тәртибе сагында торды. Республикабызның эчке эшләр министрлыгы якташларыбыз хезмәтчәнлегенә югары бәя бирде. Зәй сусаклагычында 23 яшьлек кызның үле гәүдәсе табылган иде. Хокук сакчыларыбыз әлеге шау-шу куптырган җинаятьне ачты. Мошенниклык очраклары да актуаль булып кала бирде. Җинаятьчеләрне эзләү бүлеге хезмәткәрләре шәһәрдәшләребезгә карата кылынган 28 шундый очракны ачыклады. Җинаять кылган Ростов өлкәсе гражданы сак астына алынды. Былтыр шәһәребездә ялган акча кулланышка кертелүнең очрагы ачыкланды. Октябрь аенда, мәсәлән, ялган купюралар сәүдә рәтләрендә әйләнештә йөрде. Әлеге җинаятьне кылуда Оренбург шәһәрендә яшәүче берничә кеше шикләнелә. Алар кулга алынды. Зәй шикәре ачык акционерлык җәмгыятенә карата кылынган мошенниклык гамәлләре буенча җинаять эше кузгатылды. Полиция хезмәткәрләре тарафыннан Зәй су саклагычында 3 законсыз балык тоту очрагы, акционерлык фактлары буенча җинаятьчеләре кузгатылган. 2017 елда юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү хезмәткәрләре тарафыннан 15574 юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузу очрагы теркәлгән. Хокук бузуларны кисәтүдә җинаятьләрне ачуда полиция хезмәткәрләренә ирекле халык дружиналары, форпост әгъзалары булышлы күрсәтә. 12 ай эчендә хокук сагында торучылар тарафыннан 6 хәбәрсез югалган гражданнар табылган һәм 15 җинаять кылган затлар тоткарланган. Полиция имин шәһәр, имин ишек алды системаларын актив кулланышта тота. Алар җәмәгать урыннарын контрольдә тотарга мөмкинлек бирә. Шәһәребездә барлыгы 23-тән артык видеокамера урнаштырылган. Алар ярдәме белән 11 җинаять ачыкланды. 38 административ хокук бузу очрагы теркәлде. 2018 елда да Зәй полициясе халык мәнфәгатен саклау һәм яклау, җинаятьчелекне кимету яки бөтенләй булдырмау бурычларын куя.